Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Автобусның мәҗбүри тукталышы. Бөгелмә районында мигрантларны тоткарлаганнар. Медицинское обследование прошел? Нет. Нет, а почему? Деньги не давал. Халык сәнгатенең киләчәге. Музыка клияты студентлары проектларын яклый. Мы знаем, что народ незнающих корней, он обречен просто на вымирание. Поэтому мы студентов настраиваем на общение с аудиторией. Аюда аппагын кирпе дә йомшагын. Балалары аеруча кайгыртуга мохтаҗ булган аналар хөрмәтенә бәйрәм чарасы узды. Үзәренә ничек булса да әзгене идәге проблемалардан якка чыгып аралашу булды инде бу. Әлмәт торак йортында фаҗига. Газ белән агуланып 70 яшьлек хатын-кыз һәлак булган. Пушкин урамындагы йортларның берсендә булган бу хәл аркасында тагын 3 кеше зыян күргән. 30 яшьлек хатын һәм аның 2 баласы хастаханәгә озатылган. Бөгелмә районында Р-239 трассасында Казахстан чигенә юнәлгән мигрантларның тулы бер автобусын тоткарлаганнар. Чит ил гражданнарын Россия Ичке эшләр министрлыгының Бөгелмә районы буенча миграция мәсьәләләре бүлегенә алып килгәннәр. Мигрантларның тоткарлау сәбәбе аларның кайбер документлары булмау белән бәйле. Тулырак Бөгелмәдәге махсус хәбәрчебез Айгөл Шәрәфиева материалында. Медицинское обследование прошел? Нет. Нет, а почему? Деньги не давал. Документларын сорасалар да, җаваплары бер: чит ил гражданнары юк дип җавап бирә. Аларның миграция картасы һәм вакытлыча теркәлү документлары, шулай ук патенты кулларында юк. Ә булар барысы да Россия Федерациясендә легаль эшләүче барлык чит ил гражданнары өчен мәҗбүри. Автобуста Казахстан, Үзбәкстан, Таҗикистан кешеләре. Алар Мәскәүдән туган якларына юл тота. Мы начинаем проводить... Хәзер Татарстан Республикасы югыйди хезмәткәрләре тоткарлаган әлеге автобуста булган барлык чит ил гражданнары документларын беренчел тикшерүен үткәрәбез. Казахстан номерлары булган автобусны Р-239 трассасында юл патруль хезмәте туктата һәм Бөгелмәнең миграция бүлегенә кадәр озата бара. Автобус Бөгелмә районының Казан-Оренбург трассасында 316 километрда туктатылды. Автобуста тикшерү барышында 55 кеше барлыгы ачыкланды. Аларның бер өлеше миграция законнары буенча хокук бузучылар. Тикшерү нәтиҗәсендә Мәскәүдә хезмәт эшчәнлеген гамәлгә ашырган чит ил гражданнарының кайбер документлары булмавы ачыкланган. Часть из них... Чит ил гражданнарының бер өлеше безнең илгә эш максаты белән кергән. Әмма теркәлмәгәннәр, деталоскопик теркәлү узмаганнар, патент алынмаган. Бу беренчел мәсьәләләр. Мигрантлар төрле статьялар буенча җаваплылыкка тартылачак. Хәзерге вакытта әлеге мәгълүматларны тикшерү бара. Күпләр канәгать түгел. Чит ил гражданнары тизрәк юлда булырга ашыга. Сәбәпләре дә җитәрлек. На маму операция. Әниемә операция ясыйлар Үзбәкстанда. Шуңа акча эшләргә килдем Мәскәүдәге Озон складында. Хокук бузучыларга карата административ беркетмәләр төзеләчәк һәм Россия федераль суды карары буенча аларга штраф салыначак. Күпләр яңадан Россиягә керә алмаячак. Айгөл Шәрәфиева, Ямъяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәтел компаниясе. Автомобиль яки башка транспорт чарасы белән исерек килеш идарә итү машина йөртүченең иң җитди хокук бозуларының берсе. Ул штрафка һәм машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итүгә китереп кенә калмыйча, башкаларның сәламәтлегенә һәм мөлкәтенә зыян китергә мөмкин. Шундый бер бөгелмәлене исерек килеш автомобиль йөрткән өчен колониягә озатканнар. Марсель Ильясов законны 3 тапкыр бозган. Башта аны машинаны исерек килеш йөрткән өчен тоткарлыйлар һәм машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм итәләр, штраф билгелиләр. Ләкин бу файдага китми. Марсель янә автомобильгә утыра һәм Бөгелмә районының Кызылчишмә авылында исерек хәлдә тоткарлана. Машина йөртү таныклыгы июль айында алынган һәм шуңа карамастан ул юл йөрү кагыйдәләре законының 2нче пунктын бузып исерек хәлдә транспорт чарасы белән идарә итә. Кудаш авылында машинасын туктаталар. Марсель Ильясов үз гаебен аңлап ала. Кайнар эчемлекләр аңны ябып куя шул. Ашыгабыз каядыр дип сөйли ул.
Ну, нам обычно. Үйде тыныч кына утырып булмый, каядыр барырга кирәк бит салмыш чакта. Шулай килеп чыкканына үкенәм. 5 тәүлек утырып чыктым. Начар гадәтләрдән кодироваться иттем инде. Суд Марсель Ильясовны җинаять кулда гаепле дип тапты һәм аңа 1 елга ирегеннән мәхрүм итү рәвешендәге җәзаны билгеләп колониягә җибәрде. Аның Жигули машинасын суд карары буенча дәүләт кременә әйләндерделәр. Айгөл Шәрәфиева, Ям Яхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт дәүләт автоинспекциясе җәяүле оператив профилактик чарасын башлап җибәрде. Мондый акцияләр җәяүлеләр катнашында аварияләрне кисәтү максатыннан уздырыла. Татарстан буенча җәяүлеләр катнашында 804 авария теркәлгән. Алар арасында 58 очрагы үлем белән тәмамланган. 786 кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Бәхеткә узган елның шушы чоры белән чагыштырганда төп күрсәткечләрнең кимүе күзәтелә. Дәүләт автоинспекциясе сизгә төшерә. Җәяүлегә юл аша йөгереп чыгу тыела. Моннан тыш һәр җәяүледә яктылыкны кире кайтара торган элементлар булу да мөһим. Чөнки алар машина йөртүчеләр җәяүлене күрсен өчен иң гади ысулларның берсе булып тора. Машина йөртүчеләргә исә тизлек режимын дөрес сайлап, аны арттырмыйча кискен туктаудан сакланырга киңәш итә. Алда хәрәкәт итүче транспортка кадәр куркынычсыз араны сакларга һәм җәмәгать транспорты тукталышларына, шулай ук җәяүлеләр кишүләренә якынлашканда хәрәкәт тизлеген алдан ук киметергә куша. Җәяүле операциясе 27 декабрьгә кадәр дәвам итәчәк. Башка темаларга. Әлмәт музыка клиятының этно-сәнгать юнәлешендәге халык сәнгате бүлегенең 3нче курс студентлары диплом алды эшләрен яклый башлады. Гадәттә, бу җаваплы эш октябрьдән старт ала. Бүген проект яклау буенча 2нче чара. Проектның авторы Диана Закирова, ул үз хезмәтен 16нчы мәктәпнең 8нче сыйныф укучылары өчен тәкъдим итте. Всем здравствуйте, меня зовут Закирова Диана, я студентка 3-го курса Армейского музыкального колледжа имени Фарида Ярулина. Чыгарылышка якынлашучы Диана Закированың диплом алды эше темасы рус халкы кичәләре. Әлеге җанлы очрашулар рус халкының бәйрәмнәре элек-электән рус милләте халкы тормышының аерылгысыз өлеше булган. Моннан берничә гасыр элек авылларда кичләрен яшьләр җыелып ял иткән. Бәйрәм көннәрендә дә җырлар җырлау һәм күңел ачу өчен авылның барлык кешеләре дә җыела торган булган. Әлеге авыллык өйләр Диана әзерләгән куелышта ачык чагылды. Косы до пят, сарафан новомодный и глаза голубые. Не глянешь, и как будто на берегу матушки Волги стоишь. Сегодня все очень серьезно, потому что... Бүген барысы да бик җитди, чөнки мин бу проект өстендә ай ярымнан артык эшләдем. Без 8нче сыйныф өчен спектакль күрсәтәбез. Аларны традицион мәдәният белән бәйлибез. Мин эшләгән эш миңа бик ошый. Булар барысы да мине сокландыра һәм җәлеп итә. Что я делаю, тем, как я это делаю, меня очень все это завораживает и привлекает. Дианага проектны сәхнәгә куярга бүтән бүлек студентлары ярдәм иткән. Аларның һәрберсе җырлый да, бии дә, бер сүз белән әйткәндә рольне тулысынча ача. Шулай ук авторның идеясе буенча артистлар мәктәп укучыларын халык бәйрәмнәренә җәлеп иткән. Бүлек мөдире Марина Галкина билгеләп үткәнчә, әлеге проект кысаларында аның тарафыннан тикшеренү эше дә башкарылган. Мәдәният авыл халкы диалектын өйрәнү өчен ул Чиста районында булып кайткан. Ул өйрәнгән бүтән материалны сәхнәләштерүдә кулланган. Сегодня у нас праздник, мы вышли в школу, мы очень давно ждали этого момента. Бүген бездә бәйрәм. Бу спектакльне мәктәпкә балаларга халык традицияләре турында алдан сөйләү һәм аларны җәлеп итү өчен күптән көтелгән чара. Иң мөһиме укучыларны халык мәдәнияте белән таныштыру, өйрәтү. Шуңа күрә без студентларны аудитория белән аралашырга да өндибез. Интеллигентного и культурного человека. Мы знаем, что народ, не знающий своих корней, он обречен просто на вымирание. Поэтому мы студентов настраиваем на общение с аудиторией. Все-то не виделись, только встретились, и снова все неладно. Не серчайте, девчата, с нами веселее будет. Алсу Ахмаджанова, Рамиль Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Алар бер проблема белән берләшкән хатын-кызлар. Сүз бөтен гомерен авыру баласын тәрбияләүгә багышлаган аналар турында бара. Бүген алар өчен махсус инвалидлар җәмгыятендә аналар көненә багышланган җылы бәйрәм оештырылды. Бу чара 9нчы территориаль иҗтимагый үзидарәсе белән берлектә үтте.
вакытын инвалид баланы карауга багышлаган ата-аналарга никадәр авыр булганын барышучы хатын-кызлар гына белә. Алар тормышларында күп нәрсәдән баш тартып, шиксез дәвамлар үтеп яши. Пожелать хочу вам крепкого здоровья, вам, вашим семьям. И спасибо за то, что вы вот так высоко несете это звание матери. Бүген бу бәйрәмгә килүчеләр кыска гына вакытка булса да үз проблемаларын онытып, шундый ук балалар тәрбияләүче әниләр белән аралаша алдылар. Чакырылган кунаклар арасында Роза Миранова, әлбәттә танылган язучы Гөлнара Миранованың әнисе. Роза Бариевна 42 ел дәвамында кызын тәрбияли. Бу тәрбиянең ни дәрәҗәдә әхлакый һәм физик яктан җиңел түгеллеген сүз белән генә аңлатып булмый, дигән кеше. Работа мамы, забота мамы. Әнинең эше, әнинең кайгыртуын бары ана үзе генә белә. Бүген безне мәшәкатьләрдән бераз ял итәргә дип чакырдылар. Авыру балаларын тәрбияләүчеләрнең тормыштагы барлык проблемалардан арындырдылар. Бүген безнең өчен чыннан да бәйрәм. И от всех тех проблем, которые вообще в жизни, где воспитываются инвалиды, они существуют. То есть сегодня действительно для нас праздник. Очрашуны оештыручы Розалия Лукманова әлеге бәйрәмгә махсус инвалид балалар әниләрен җыя алуына шиксез шат икәнен әйтте. Һәм мондый очрашулар дәвамлы булуын белдерде. Безнең хәзер социальный работникыбыз бар. Менә без алар белән бергә утырып сөйләштек тә. Әниләрне бергә җыеп, берсе белән берсен таныштырырга, үзләренә ничек булса да әзгене идәге проблемалардан якка чыгып аралашу булды инде бу. Алса Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Карате йорты комплексында біз сәләмәт яшәү рәвеше яклы исемле тематик очрашу узды. Анда спортчылар һәм аларның әти-әниләре катнашты. Татарстан төбәк иҗтимагый оешмасы президенты Виктор Клочков балаларның гына түгел, өлкән буынның рухи һәм физик үсешенә комачаулый торган нәрсәләр, алкоголь, тәмәке, наркотикларның зыяны һәм уенга бәйлелек турында сөйләде. Чарада 70-тән артык кеше катнашты. Спорт яңалыкларына Баулының 3-нче комплекслы спорт мәктәбендә дә әниләр көненә багышланган республика ярышлары узды. Кекусинкан дисциплиналар төркеменең күмәте бүлекләрендә 10-11 яшьлек малайлар һәм кызлар, 12-15 яшьлек егетләр һәм кызлар көч сынашты. Шулай ук турнир кысаларында 8-9 яшьлек балалар арасында күрсәтмә ярышлар конкурсы узды. Ярышларда Татарстанның һәм Башкортстанның 9 шәһәреннән 200 спортчы катнашты. Араларында 24-се Әлмәттән. Бу уку елында карате йорты спортчылары өчен беренче күчмә чара. Ярыш йомгаклары буенча беренче урынны Диләрә Гайнетдинова, Дарья Макарова, Айза Шакурова алды. Икенче урынны Ислам Мөхәммәтҗанов, Әминә Гымҗакова һәм Самат Гайнуллин яулады. Өченче урында Роман Фролов. 21-24 ноябрь көннәрендә Казанның Буревестник спорт комплексында мастерс категориясендә йөзү буенча 31-нче ачык Россия кубогы узды. Турнирда илебезнең Сахалиннан Калининградка кадәрге 76 клубыннан 1268 спортчы катнашты. 45-49 яшьлекләр арасында 200 метрлы дистанциядә аркада йөзүдә Илдар Шәвәлиев 3-нче урын, 100 метрлы дистанциядә аркада йөзүдә 2-нче урын, 200 метрлы дистанциядә комплекслы йөзүдә беренче урын яулап Россия кубогы чемпионы булды. 50-54 яшьлекләр арасында Шамил Закиров 100 метрга комплекслы йөзүдә бронза медаль яулады һәм 100 метрга аркада йөзүдә көмеш медаль алды. 60-64 яшь категориясендә Владимир Фадеев Россиянең иң көчле 10 йөзүчесе исемлегенә керде һәм мастерс категориясендә спорт мастерлыгына кандидат нормативын үтәде. Шулай ук Диләрә Шәйхәттарова һәм Альберт Ишмөхәммәтов үз яшь категорияләрендә Россиянең иң көчле 5 йөзүчесе исемлегенә керде. Александр Белоусов һәм Олег Александров үз яшь категорияләрендә Россиянең иң көчле йөзүчеләре унлыгын яптылар.
Юбилейный спорт сарайында ise нефтяник Динамо Алтай командасы белән көч сынашты. Барнаул хоккейчылары белән уенда жанатарлар беренче голларын икенче периодта гына күрә ала. Бер уенчыга күбрәк булгач исәпне дә кунаклар ача. 6 минуттан соң матчның уртасында Ислам Хәсәнов тапшыруыннан Максим Лазарев алка кертә. Аннары ашчылыкта безнең команда Айдар Нәҗметдинов һәм Марк Янчевский башкаруында контратакага ирешә. 3-20 минут беренчесе кебек үк кертелгән алкаларсыз уза. 2-1 исәбен безнең хоккейчылар тотып кала. Нәтиҗәдә өйдәге 4 уенда 3 җиңү. Чиратта нефтяник хоккей командасын Урал буйлап сәфәр көтә. Якындагы матч 1 декабрьдә Чиләбедә Челмет командасы белән узачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмә төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде, Миндә Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Сытинская сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.